Мин 1989 елда Алабуга дәүләт педагогия институтын тәмамлап, Улы Чакмак мәктәбенә технология дәресләре укытырга кайттым. Информатика һәм физика буенча ИНПО оештырган әзерлек курсларында өстәмә белгечлек алдым. Педагогик хезмәт стажым 21 ел, беренче категорияле укытучы. Белем һәм тәрбия бирүдә һәр укучыга шәхес үзенчәлекләреннән чыгып, индивидуаль эш алымнары куллану проблемасы өстендә эшлим. Үткән сайлауларда Улы Чакмак авыл җирлеге советы депутаты булып сайландым. Фәннәрдән өлгөреш нәтиҗәләре буенча диагностика үткәрәм. Технология һәм информатика фәннәреннән өлгөреш һәм сыйфат булайым 100%. Физика фәне буенча өлгөрештәге үсеш диаграммада чагыла. Еллык контроль эш нәтиҗәләре шириклек өлгөреш нәтиҗәләре белән чагыштырмача туры килүе билгеләрнең объектив куелуын күрсәтә. Сызым фәннәре буенча үткәрелгән олимпиадаларда Каримов Азат һәм Ханова Динара призлы урыннар яуладылар. Укучыларым фән буенча үткәрелгән конкурсларда катнашып җиңүләр яулыйлар. Яшь программист конкурсында Шафигуллин Рамил, презентацияләр һәм видеороликлар конкурсларында Нагимова Индира һәм Бикташева Алсу җиңүләргә ерештеләр. Инфознайка бөтен Россия конкурсында 12 укучы катнашты. 10 укучы конкурсны оештыру комитетының сертификаты, 2 укучы Нагимов Илнар һәм Гарифуллин Венер дипломнар белән бүләкләнделәр. 2007 елда минем кече ватаным исемле республика конкурсы кысаларында эшләнгән фәнни тикшеренү эше районда беренче урын алып, республикага тәкъдим ителде һәм анда икенче дәрәҗәдәге диплом белән бүләкләнде. Ел укытучы 2008 конкурсында технологиядән табышлы җитештерү дигән тема буенча ачык дәрес һәм район финалында мастер-класс күрсәттем. 2009 елда елның иң яхшы укытучысы конкурсында катнаштым. Укучылар белән бергә Улы Чакмак мәктәп сайтын төзедем. Сайт интернет сайтларының 2нче һәм 3нче республика конкурсларында, Белем җәүһәрләре республика конкурсында 3нче урынны яулады. 2009 елда Казан шәһәрендә ТНВ каналына интервью бирдем. Техник хезмәт кабинетында укыту өчен бөтен мөмкинлекләр тудырыла. Җиһазлар һәм станоклар төзелеп, укучыларның хезмәте туплап барыла, сатуга чыгарыла. Район күләмендә үткәрелгән күргәзмәләргә куела. 2010 елда информатика кабинетлары конкурсында катнашып 3нче урын алдым. 2006 һәм 2010 елларда районның технология һәм сызым укытучылары өчен 2008 елда информатика укытучылары каршында мастер-класс күрсәттем. 2010 елда ИНПО оештырган белем күтәрү курсларында дәрестә тавышлы мультимедия презентацияләр куллану темасына чыгыш ясадым. 2008 елның 1 мартында Көмеш кыңгырау газетасында мәктәп сәхнәсе өчен иҗат ителгән "Сездә ничек, бездә булай" дип исемләнгән пьесам басылды. Бу скетч өлкәннәр катнашында авыл эшчәннәренең смотр концертында да куелды. Авыл һәм мәктәп тарихына кагылышлы өстәмә материаллар туплау өстендә күләмле эш башкардык. Туган авылның тарихы буенча материалларны туплап, компьютерда 4 төрле брошюра чыгарып авылдашларга саттык. Үземнең авторлык хезмәтләремне һәм башка методик кулланма материалларны веб-ресурсларга салып, башкалар белән уртаклашам. Мәктәпне тәмамлаучы укучылар арасында үзем укыткан фән буенча белгечлекне сайлаучы укучылар аз түгел. Габидуллин Рамил һәм Карамуллина Гөлназ физика һәм информатика юнәлеше буенча уку йортларын тәмамлап, һөнәрләре буенча хезмәт куялар. Ханова Динара, Салихова Айгөл, Шафигуллин Рамил, Хөсетдинов Фәнис Яр-Чаллы шәһәрендә информатика юнәлешендә уңышлы гына укып киләләр. 2008 елда Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләндем.